أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الغني عن الشريك والوزير والمقدس عن الضد والند والشريك والنظير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والداعي إلى الله بإذنه والسراج المنير اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Jabir radhiyallohu anhu aytdi: Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Bayna ar-rajuli va bayna al-kufri tarku salah. Kishi bilan kufrlik orasindagi ayirma ul namaz dedi. Namaz ul musulmonni kufrlikdan ayiruvchi belgi. Namozni qoldiruv ul shirkka kiritadigan, kufrlikka kiritadigan belgi bo'lib turadi. Alloh taolo amallardan, ibodatlardan eng birinchi namozni farz qildi. Qiyomat kunida so'ralashaq eng birinchi ish, eng birinchi amal ul namoz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi: agar kishining namozi to'liq bo'lsa, qabul bo'lsa, u o'ngishga erishdi ham topildi dedi. Agar onaning namozi qabul bo'lmasa, to'liq bo'lmasa, u qayg'uda ham hasratda dedi. Namoz kishining belgili, namoz belgi bo'lib turadi. Musulmonni kafirdan ayiruvchi ham eng birinchi so'ralashaq aybir namoz, amallardan eng muhimi namoz. Ham irodlar uchun eng muhim aybirlardan namozlarni jamoat bilan o'quv. Masjidlarda bo'lsin yoki bo'lmasin, ham namoz musulmonlarning eng azoqdan eng oxirida qoldirila turgan, ya'ni islom dinining eng so'nggi belgisi bo'lajak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi: La tanqadanna g'ural islami g'urvatan g'urvatan fakullama inqadat g'urvatun tashabbatha an-nasu billati taliha. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi: fa awwalahunna naqdan al-hukmu va akhiruhunna as-salat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi: islom bog'i dedi, biram-biram jiplar bilan uzilashak. Islomni beylab turadigan kishilarni bog', islom dinine beylovchi bog' biram-biram yoki orqan biram-biram jiplar bilan uzilashak. Ham bir jip uzilgandan so'ng kishilar ikkinchisine yopishashak ham uni uzashak dedi. Shulay turib orqan islom dinine beylanish shulay turib uzila-uzila yo'qqa chiqashak. Ham eng birinchi uzilashak islom dinine beylangan beylanishni uzashak jip yoki bog' ul hukmning uziluvi dedi. Ya'ni shariat hukmlari bo'yicha hukm qilmov yoki shariat davlati bo'lmoq. Shariat hukmlarini o'tamov dedi. Ya'ni hukmda qadoda kishilar orasida hukm chiqarganda ham eng oxirgisi u islom dini bilan beylanishni uzatirgan eng so'nggi jip, eng so'nggi bog' bo'lajak u namoz dedi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni namozda qolmasa bu kishini yoki bu xalqni islom dini bilan beylovchi hech bir aybir qolmaydi. Shunga ko'ra da namoz eng ahamiyatli ishlardan, ham ularni jamoat bilan o'quv yerlar uchun eng kerakli, eng ahamiyatli ishlardan, ham islom dinining belgisi, islom dinine eng ulug', eng niqli ham eng so'ngidan uzilashak jip ham bog' u namoz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytdi: Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: Law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu ilayhi wa law ya'lamuna ma fi al-'atamati was-subhi la atawhuma walau habwan. Allohning elchisi sollallohu alayhi vasallam aytdi: agar kishilar bilsa dedi, mana bunda shariatda bo'lsin, Qur'onda bo'lsin, bilsa degan so'z u anglasa degan so'z, anglab amal qilsa. Ягъни мәгълүмат түгел, чөнки мондагы бөтен кешеләр дә беләләр. Мәгълүмат буларак, намазның, җәмәгать намазының өстенлеген, иртәнге намазга, ястү намазына йөрүнең, җәмәгатькә баруның нинди саваплы икәнен бөтенесе дә белә, мәгълүмат буларак. Ләкин шәргый яктан белем, аңлау юк. Шуңа күрә хәдисләрдә яки Коръәндә килә торган белем ул аңлап, шуның белән гамәл кылу белеме. Мәгълүмат белү түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, әгәр белсә иде кешеләр, ягъни аңласа иде кешеләр азанның, ягъни намазга чакыруның һәм беренче сафның, беренче сафта намаз укуның дәрәҗәсен аңласалар иде, алар шобага тотышып, тотышырлар иде азан әйтер өчен яки беренче сафка басыр өчен, ди. Ягъни шундый күп булырлар иде, хәтта шобага тотырга мәҗбүр булырлар иде. Әгәр аңласалар, ягъни белсәләр иде, ястү намазының һәм иртәнге намазының савабын яки дәрәҗәсен җәмәгать белән, ягъни мәчеттә укуның иртәнге намазга һәм ястү намазына җәмәгать белән мәчеттә укуны белсәләр иде, алар анда шуышып булса да яки тезләрен җыртып булса да барырлар иде, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Ягъни монда булган җәмәгатьләр бөтенесе дә белә, җәмәгать белән намаз укуның саваплы икән, ләкин бу белем чын белем түгел, бу мәгълүмат. Чын белем ул, әгәр кеше белсә, шушы хәдистә әйтелгәнчә, алар беренче сафка басыр өчен күплекләре аркасында шобага салырга мәҗбүр булырлар иде, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Убәй ибн Кәгъб радаллаһу анһу әйтте, Салля бина Расулуллаһи саллаллаһу алейһи вә сәлләм яумән ас-субха фәкалә, Әшаһидун фуланун? Калу ла. Калә әшаһидун фуланун? Калу ла. Калә иннә һатәйни ссалатәйни әthкалу ссалавати галәл мунафикыйна вә ләү тәгъләмуна ма фиһима ләәтәүтумуһума вә ләү хәбвән. Убәй ибн Кәгъб радаллаһу анһу әйтә, Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләм безнең белән иртәнге намазны укыды, ягъни укытты һәм әйтте, Фәлән кеше мондамы дип, безнең белән шаһитмы, ягъни безнең белән катнаштымы фәлән кеше дип. Юк, дип әйттеләр. Ә фәлән кеше безнең белән шаһит булдымы, ягъни намазда булдымы, дип сорадылар. Юк, дип әйттеләр. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Бу ике намаз, ди, ягъни иртәнге намаз һәм ястү намазы, монафикъларга иң авыр намазлар. Әгәр белсәгез иде, ул намазларны, ягъни савабын һәм әҗерен, сез аларга шуышып булса да барыр идегез, диде Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Бу хәдистән аңлашыла һәм башка хәдисләрдә бар, иртәнге намазга һәм ястү намазына йөрмәү монафикъларның билгесе булган һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шуңа күрә исемләп сораган, фәлән кеше бармы иртәнге намазда, фәлән кеше бармы дип сораган һәм шуннан соң әйткән, бу монафикъларга иң авыр намаз дигән. Шуңа күрә дә зәгыйфь хәдис булса да, кайбер хәдисләрдә килә, әгәр ди кешенең намазга, анда инде иртәнге ястү генә түгел, гомумән, биш вакыт намазга мәчеткә йөрүен, ягъни мәчеткә даими намазга йөрүен күрсәгез, аңа иман белән шаһитлык бирегез, дигән. Иман инде ул, әлбәттә, яшерен әйбер, Аллаһ Тәгаләдән башка аны һичбер кем белми. Әмма, ягъни аның мөселман икәненә шаһитлык бирү дөрес була. Бу намазларга йөрү, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм бу хәдистә әйткәнчә, иртәнге намазга һәм ястү намазына, җәмәгать намазына йөрмәү монафикъларның билгесе булгач, аларга йөрү инде, киресенчә, иманлы кешеләрнең, мөселманнарның билгесе булып тора. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мәчетләр күп. Ягъни сәбәп юк мәчеткә йөрмәскә, мәчетләр күп. Намазга йөрү рөхсәт ителә, мәчетләр ачык, мәчетләр ачылып тора, мәчетләр җылы, тәһарәт алырга сулары бар, ягъни кар белән тәһарәт аласы юк. Шулай булуга карамастан, иртәнге намазга, ястүгә инде бераз күбрәк булса да, иртәнге намазга, мәсәлән, безнең мәчет Олы мәчетләрнең берсе бит инде. Һәм башка мәчетләр дә шулайдыр инде, Чаллыда, мәсәлән, унничә мәчет булса да, менә шушы, ягъни шәкертләрдән башка йөрүчеләрне Ике кул бармагына да җитми. Башка мәчетләрдә бәлки әзрәктер, кайберсендә бәлки күбрәктер. Ягъни бер дистәгә дә тулмый. Шулай булгач инде 500 кешедән бер дистәсе нә шаһитлык бирергә була. Болар чыннан да мусульман, иншалла, алар иманлы һәм җәннәткә керәчәкләр дип. Әмма инде калганнары өчен әле бу намаз укый торган, биш вакыт намаз укый торган кешеләрнең дә 500-ннән унысы йөрсә, калган 490 турында инде уйланырга кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы алда әйтелгән хәдистә дәвам иткән: "Ва инна саффал әүвәлә галя мисли саффил мәлаикәти, ва ләү галимтум ма фадилатуху лабтадартумуху ва инна салата ар-раҗули ма'а ар-раҗули азка мин салатихи вахдаху ва салатуху ма'а раҗулайни азка мин салатихи ма'а ар-раҗули ва куллу ма кафура фахуа ахаббу иля Аллаһи азза ва җәллә". Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дәвам итеп әйткән, шул шушы булса да барыгыз, барырсыз дигәннән соң, беренче саф ди намазда ул фәрештәләрнең сафы кебек дигән. Менә иртәнге намазга барсы да беренче сафка сыялар. Шулай булгач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, алар фәрештәләрнең сафы кебек дигән. Фәрештәләр белән чагыштырган. Һәм чыннан да шулай дип әйтергә була. 500 кешедән 10 кешесе килгәч иртәнге намазга 500 ул өч вакыт намаз укый торган кешеләр, ирләр арасыннан дип караса, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм алар фәрештәләр сафы кебек дигән. Беренче сафка килү дигән сүз инде шушы намазга иртә килүчеләр турында сүз бара. Әгәр белсәгез аның савабын, фазыйләтен дигән, сез иртәрәк килер идегез яки ярышыр идегез иртәрәк барыр өчен дигән җәмәгать намазына. Ир кешенең икенче ир белән, ягъни ике кеше җәмәгать белән укуы, ул яхшырак берүзе укудан. Ике кешенең, ягъни өч кешенең бергә намаз укуы ике кешенең бергә укуыннан яхшырак дигән. Һәм җәмәгать күбрәк булган саен Аллаһ Тәгаләгә ул җәмәгать сөеклерәк дигән. Җәмәгать күбрәк булган саен, Аллаһ Тәгалә ныграк сөя ул җәмәгатьне һәм алар Аллаһның рәхмәтендә, мәгъфирәтендә булалар һәм, башка хәдисләрдә әйтелгәнчә, кеше тәһарәтен алып намазга юнәлсә, ул кайтканчыга хәтле, кайбер хәдисләрдә әйтә инде, намаз урыныннан торып киткәнче, кайберсендә әйтә, башка эшләр эшләмичә намазыннан кайтканчыга хәтле, фәрештәләр аңа догада һәм салаватта булырлар, ди. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорап торырлар, Аллаһуммә туб галәйһи, Аллаһуммә гфирһу, Аллаһуммә архамһу, дип. Әй Аллаһ, Син бу бәндәне рәхмәт кыл һәм Син аның тәүбәләрен кабул кыл, гөнаһларын гафу ит, дип кайтканчыга хәтле сорап торырлар, дигән. Самура ибн Җундуб радаллаһу анһу әйтә, Ан Расулиллаһи саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Калә, Мән саллә субха фи җәмәгатин, фәһүә фи зиммәтиллаһи тәгалә. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте ди, кем иртәнге намазны җәмәгать белән укыса, ул Аллаһ Тәгаләнең яклавы һәм сагы астында булыр ди. Яклау, саклауны дөньядан эзләргә кирәкми, Аллаһ Тәгаләдән. Һәм инде әгәр иртәнге намазны җәмәгать белән мәчеттә укысаң, син инде Аллаһ Тәгаләнең яклавы һәм саклавы астында. Башка сиңа бернинди әйбер дә кирәкми. Куркасы юк, борчыласы юк дөнья эшләрең белән. Шулар мине саклар, шулар мине яклар дип. Аллаһ Тәгалә сагында һәм яклавында булырсың, дигән Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Һәм инде Әбү Бәкер радиаллаһу анһу шул ук хәдисне риваять иткән һәм анда өстәмәсе бар, Фәлә тукфируллаһа фи гаһдиһи. Шушы иртәнге намаз турында әйткән, Аллаһ Тәгаләгә биргән гаһедегезне бозмагыз, дигән. Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, гаһед кылганнан соң Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәргә, тыйганнарыннан тыелырга, гаһедегезне, антыгызны бозмагыз, дигән. Иртәнге намазга Җәмәгать намазына йөрмәү, ул Аллаһ Тәгаләгә биргән антны, шаһитлыкны бозу, дип, Әбү Бәкр радиаллаһу анһу Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнән китерә. Сезнең, ди, ир-атларның иртәнге намазга җәмәгатькә йөрмәвегез, ул Аллаһ Тәгаләгә биргән антыгызны бозу, дигән. Габдулла ибн Габдулла ибн Гамр радиаллаһу анһума әйтә, Әнна раҗулан әтә رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن أفضل الأعمال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة قال ثم ما قال ثم الصلاة قال ثم ما قال ثم الصلاة ثلاث مرات قال ثم ما قال الجهاد في سبيل الله. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir kişi kildi hem soradı иң афзал, иң хәерле гамәлләр турында, эшләр турында. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте ди, намаз дип. Шуннан соң сорады, шуннан соң нинди гамәл дип, намаз диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Шуннан соң намаз диде. Шуннан соң нәрсә дип сорады тагы бер, шуннан соң намаз диде. Шулай итеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм өч тапкыр намазны кабатлады ди. Шуннан соң дүртенче тапкыр, "Thumma ma", ягъни соңыннан нинди гамәл дип сорады. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм "Әл-җиһаду фи сәбилиллаһи", Аллаһ юлында җиһад кылу диде. Һәм җиһад кылу бит инде Коръәндә килгәнчә "Җаһиду би әмваликум ва әнфусикум" дип килә. Җиһад кылыгыз малларыгыз һәм җаннарыгыз белән ди. Ягъни җан белән генә түгел, мал белән дә җиһад кылу тиешле. Ягъни җан белән үлгәнче сугышу гына түгел, ә малыңны да Аллаһ юлына бирү, Аллаһ динен өчен бирү ул җиһад санала Коръәндә әйтелгәнчә. Башка төрле инде теге нәфсе белән җиһад һәм башкалар, ансын һәркем эшләргә тиешле сугыш булмаган вакытта да. Әмма җан бирә торган, сугыш була торган вакыттагы җиһад ул малың белән һәм җаның белән булырга тиеш. Малы булган кешеләр маллары белән җиһад кылырга тиешләр. Сәламәтлеге булмаса да, малы бар икән, малы белән Аллаһ юлында малын сарыф итәргә, фида кылырга тиеш. Җанын фида кылган кебек шәһидләр, бай кешеләр сугышырга хәле булмаса да, малын фида кылырга тиеш. Әбу Умама радиаллаһу анһу әйтте: "Кала Расулуллаһи саллаллаһу алейһи ва сәлләм: لا تزال طائفة من أمتي على الدين ظاهرين لعدوهم قاهرين لا يضرهم من خالفهم إلا ما أصابهم من لأواء حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك." Һәр вакытта да инде, ягъни безнең мусульманнар өчен хәзерге вакытта әле иң соңгы калдырыла торган әйбер намаз булгач, иң беренче әһәмият бирергә тиешле ул намаз. Биш вакыт намазда шушында кешеләр тулып торса, мусульманнар аннан соң башка әйберләр турында уйларга була. Намазын да укымаган кешедән биш вакыт намазга, мәчеткә намазга да йөри алмый торган кеше, кайвакыт сөйлиләр менә җиһад, сугыш, тегеләй мусульманнарны якларга кирәк. Әле син намазга да үзең өчен дә тырышмаган кеше ничек итеп, теле белән әйтә инде, гамәле белән андый кеше ничек ышанырга була? Мәчеткә намазга да йөри алмаган кеше ничек итеп җанын, малын Аллаһ Тәгалә юлына чыгып китеп, җанын, малын Аллаһ Тәгалә дине өчен фида кылырга мөмкин? Бу әлбәттә бик ерак, мөмкин түгел эш. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Минем өммәтемнән һәрвакыт бер төркем динне яклап, саклап, дошманнарыннан өстен булырлар, дошманнары җиңәрләр. Аларга һич бер кемнең аларга каршы эндәшүләре, әйтүләре, каршы булулары аларга зыян китермәс", ди. Хәтта Аллаһ Тәгаләнең әмере килгәнче, ягъни җиңү килгәнче яки үлем килеп шәһид булганчы дигән. Һәм алар шундый хәлдә булырлар. Шулай итеп мусульманнар, ягъни күреп торабыз, әле бер җирдә, әле бер җирдә мусульманнар үзләренең диннәре өчен сугышалар, көрәшәләр һәм җиңәләр. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән. Хәзерге вакытта да инде, мәсәлән, шул ук Бәйтел Макдис ны яклау, саклау өчен, Акса мәчетен яклау, саклау өчен мусульманнар үзләренең малларын, җаннарын фида кылалар. Үзләренең гаиләләрен, балаларын фида кылалар. Һәм Аллаһ Тәгалә әлбәттә аларга җиңү бирәчәк. Һәм шул ук вакытта менә алар белән безне чагыштырганда, монда намазга килә алмый ул ирләр. Намазга килә алмый. Ә анда, мәсәлән, шул ук мусульманнар яһүдләргә каршы сугышучы Акса мәчетен саклаучылар, шулар аркасында Акса мәчете әле ябылмаган, бикләнмәгән, мусульманнар кереп әле Теге сак астында булса да, берән-сәрән булса да кереп намаз укый алалар. Шулар аркасында Акса мәчете саклап тора Аллаһ Тәгалә. Аларның, ягъни сугышчыларның аерым төркемнәре хафизлардан гына тора. Менә уйлап карарга кирәк. Хафиз, Коръән хафизлардан гына тора торган Гаскәр төркемнәре бар. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә аларга җиңү бирә. Бөтен дөнья кяферләре берләшеп, аларны юк итергә тырышканда, Аллаһ Тәгалә аларга ярдәмнәрен бирә, кулдан эшләгән куллары белән көрәшәләр, сугышалар, үзләренең җаннарын, малларын, балаларын, йорт-җирләрен фида кылалар, ләкин, иншалла, Аллаһ Тәгалә аларга шушы Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм Әйткән хәдистәгечә, вәгъдә иткән, әлбәттә, алар җиңәчәкләр. Әмма менә без үзебез турында борчылырга тиеш. Әгәр намаз да укый алмасак, мәчетләргә килеп, белә торып, ягъни мәгълүмат була торып, ул белү түгел инде, аңлау түгел. Безнең хәлебез, әлбәттә, аларның хәленнән яманрак. Чөнки алар Аллаһ Тәгаләнең үлсәләр дә шәһит булырлар, үлмәсәләр, Аллаһ Тәгалә аларга җиңү, бу дөньяда да дәрәҗә һәм җиңү җибәрәчәк. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون.